Башкортостан юлдаш телевидениеһенең 15 еллыгына арнап безнең телеканал байтак акциялар оештырды. Шуларның береһе БСТ йондызы менән очрашу. Бәйгелә катнашыр өчен теләк белдереп хат язарга кирәк ине. Акциянең тәүге еңүчесе дип Учалы районыннан тамашасыбыз Мират Гыйззатуллин билдәләнде. Уның менән очрашуга коллегаларыбыз Фаягүл Дәүләтиярова менән Наил Юнусов юлга сыкты. Тулырак киләһе язмала. Башкортостан юлдаш телеканалына 15 яш, ошо уңайдан 15 килограммлык торт Учалы районында яшәсе тамашасыбызга. Без Учалы районының Мулдакай авылында гомер итүче Мират агай Гыйззатуллиндың йортына юл тотабыз. Учалы калаһынан Мулдакай авылы тагы 70 сакрым алыслыкта. Ерактан килгән кунакларын Мират Бәхти улы егәндәре белән каршы алды. Башка Өфөннән һезгә куйдып сәлам. Учалы районы Мулдакай авылына сәлам. Шундай тәмле күстәнәс, безнең 15 еллыкты бүген бергәләп байрам итәбез. Безнең еңүче тамашасыбыз бәхетле атай, хәстәрлекле олатай булып сыкты. 4 улы, 1 кызы, 13 янсәре бар. Безне ул тәү сиратта үсеп килгән буында туган каналга кызыксыну уяту максатында сакырган. Балалар, торттан ниме? Мына ядуды мен беләм, тагы бер тапкыр игътибарга алыгыз. Онытмагыз. Бел ягына Башкортстан юлдаш телевидениеһенең телеканалын еш карарга тырышыгыз. Мират Бәхти улы Башкортостан юлдаш телевидениеһы тамашасыһы гына түгел, геройы ла булып сыкты. 2015 елда гаиләһе менән Алтын тирмә программаһында катнашуын хагынып һәм горурланып һөйләй. Булат Кәримов алып барган эҙәрмән тапшыруында ла замандашыбыз Учалы яшьмәһе буенча белгес буларак сыгыш яһаган. 42 ел педагогик стажы булган хезмәт ветераны, авылының, Учалы районының абруйлы шәхесе. Мулдакай матур тәбигате менән генә дан тотмай. Авылның үз мәдәният йорты, мәсете, мәктәбе бар. Ветеран укытучы урындагы белем усагының һәр сак көтүп алынган кунагы. Мин бу мәктәптә 1983 елда юнәлтмә буенча килгән идем. 2011 елга тиклем 28 ел гомерем белем, тәрбия бирү белән үтте. Туризм белән шөгыльләндем. География укытучысы буларак укучыларны һәр ел һайын район күләмендәге туристик ярышларга, онда еңеп чыгып республиканың ярышларга йөрдем. Мират Бәхти улы бына инде 10 ел яй һайын гаиләһе менән яйләүгә сыгып яшәй. Мулдакайдан 15 сакрым алыслыктагы элекке ферма ерләрен хуртымга алып, кош-корт, мал-туар асрайдар. Катыны Сәрия ханымды йортта тап итмәү безнең сәбәбе лә шул. Ул яйләүдә ине. Авылда эш юк дип аптырап яталар бит инде. Куртымга җир алып, яй көндәр яйләүгә сыгып, шундый киң сахара, нинди матур мына таудар, урман, елгалар, чишмәләр, Шырынбай күле 2 генә километр ераклыкта балыктар. Шулай итеп безнең һәммәк көн күрһендәр яйләүгә сыгып. Мана шундый минең теләгем. Ошо сакыру менән Башкортостан юлдаш телевидениеһы тамашасыларына туранан-тура мөрәҗәгать итү безгә язган хаттың тагы бер изге максаты ине. Без һезгә хокланабыз, һезнең тормыш тәҗрибәгезгә, тормыш рәвешегезгә, афарин һезгә. Әгәр дә безнең ошондай тамашачыларыбыз булһа, без дә киләсәктә шулай уңышлы, дәртле әүдем буласакбыз. Шулай бит? Безне юбилей менән кутлаган өчен Мират агай һезгә зур итеп рәхмәт. Әйдә, күрешкәнгә тиклем. Һау сәламәт булыгыз. Һау булыгыз.